Хәдисләр укуыбызны дәвам итәбез. Һәм 527 хәдис ан Әби Әйюб әл-Ансари. Абу Әйюб әл-Ансари хәбәр итә, кала җаа раҗулун иля наби саллаллаһу алейхи ва саллям факал, Гизни ва ауҗиз. Бер кеше э, Аллаһның илчесе пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям килеп әйтә, Аллаһның эй Аллаһның илчесе, миңа насихат бирче һәм бу насихатың кыска булсын, кыска булсын. Факала иза кумта фи салатика фасалли салата муадди, муадди. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кешегә әйтте, әгәр намазга бастың икән, Әгәр намазга бастың икән, саубулашучы намазын укы. Ягъни намазың саубулашучы намазы шикелле булсын. Вала такаллам бикаламин тагтазиру минху гадан. Һәм иртәгә үкенечкә китерә торган сүзләр сөйләмә. Ваҗмагил ияса мимма фи әйдин нас. Һәм инде кешеләр кулында булган нәрсәгә өметләнмә. Кешеләр кулында булган нәрсәгә өметләнмә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям беренче э, бу э, хәдистә әйтте, ягъни бу кешегә насихат биргәндә, шушы кыска һәм мөһим насихатны биргәндә әйтте, намазың саубуллашучы намазы шикелле булсын диде. Намазың саубуллашучы намазы шикелле булсын диде. Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе, әгәр Иртәгә берәребезгә килеп әйтсәләр, менә хәзер шушы намаздан соң Аллаһ Субхану Тәгалә синең җаныңны алачак. Менә хәзер шушы намаздан соң син Аллаһ янына кире әйләнеп кайтачаксың. Безнең һәрберебезнең намазы нинди булыр иде? Безнең һәрберебезнең намазы нинди булыр иде? Һәм инде шуңа күрә һәрберебезнең намазы Һәрбер намазы шундый булырга тиеш. Нәкъ шундый булырга тиеш. Саубулаш, саубулашучы намазы шикелле. Шуңа күрә намазга баскан саен һәрберебез моны күз алдына китереп уйларга тиеш. Бәлки Аллаһ Субхану Тәгалә шушы намаздан соң җаныбызны алыр. Бәлки без шушы, шушы намаздан соң үлеп китәрбез. Һәм шуңа күрә әгәр һәрберебез шулай уйласак, һәрберебезнең намазы нинди булыр иде? Һәрберебезнең намазы нинди булыр иде? Килә, э, бу хадисне барыбыз да белә, бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер сахаба килә. Бер сахаба килә һәм әйтә, "Эй Аллаһның илчесе" ди, "Мин чит хатын кыз белән Ир кеше ни эшли ала, барысын да эшләдем. Зина кылудан кала бар нәрсәне дә эшләдем, ди. Ягъни ул аны үпкән дә, кочаклаган да, чит хатын-кызны. Һәм ул инде шушы гөнаһны эшләгәннән соң куркып шушы гөнаһның җәзасын җәзасын алыр өчен инде бу дөньяда пәйгамбәребез янына килеп моны сөйли. Һәм пәйгамбәребез аңа җавап бирми. Намаз вакыты җитә. Намаз вакыты җитә. Һәм намаз укыганнан соң бу кеше дә шунда җәмәгатьтә намаз укый. Э, пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям вахи, Аллаһтан вахи иңә. Һәм э, Аллаһ субхана тәгалә бу кешене кичерә. Бу кешене кичерә һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу кеше әйтә, чынлыкта намаз гөнаһларны кичерә һәм шулай хәдиснең ахырына кадәр. Яки монда безгә мөһиме нәрсә? Менә бу кеше күз алдына китерәсезме? Ул шундый зур гөнаһны эшләп килде. Пәйгамбәребезгә сөйләде һәм без шәригатьтә беләбез, зина кылу кылган өчен кешене таш атып үтерәләр. Таш атып үтерәләр. Һәм күз алдына китерәсезме, бу кешенең нинди булды намазы? Нинди булган намазы? Һәм шушы намаздан соң Аллаһ Субхану Тәгалә аны кичерде. Шуңа күрә безнең һәрберебезнең намазы ахыргы намаз шикелле булырга тиеш. Саубуллашучының намазы шикелле булырга тиеш. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям э, бу хәдистә әйтте, э, акланырлык сүзләр, ягъни начар гөнаһлы сүзләр сөйләмә. Иртәгә акланырга туры килә торган, ягъни монда аклану кешеләр каршында, Я инде Аллаһ каршында. Чөнки без Аллаһ янына кайткач, безне Аллаһ һәрбер безнең сүзебез өчен сораячак. Һәрбер гөнаһлы сүзләребез өчен сораячак. Шуңа күрә иртәгә акланырга туры килә торган сүзләр сөйләмә. Һәм инде хәдиснең ахырында әйтте, кешеләр кулында булган нәрсәгә өметләнмә. Ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе дөнья малына өметләнмә. Әгәр дә синдә бер нәрсә юк икән, башка кешеләрдә бар икән, бу малга карап кызыксынма, өметләнмә. Һәм инде без башка хәдистә әйттек, моны җиңер өчен, ягъни үзеңдә булган нәрсәгә канәгать булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Кем искә төшерә? Нәрсә эшләргә кирәк? Үзеңнән түбән булган кешеләргә карарга кирәк. Үзеңнән түбән булган кешеләргә карарга кирәк, Аллаһу әгъләм.